Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын қарайсыз. Сіздің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыуда мұнша сөзіне тоқталып бітәрбіз. Мұнша рус тілінен алынған сөз. Мовница юына тұрған урын. Ихтимал ул күрші холықлар тілі аша кіргендір. Шуашта, мулша, мылша, мари һәм удмурт телләрендә мамутса сүзләре бар. Татар теле диалектларында муша, минса. Бұрынғы бабаларыбызда мунча керү культурасы руслардага караганда югаррак булган. Гомумән шәрекътә беренче мунчаларны Җәмшид патша төзеткән диләр. Бұрынғы Булгарда һәм Казанда җәмәгать юына торган мунчаларны хаммам дип атаганнар. Алар үзәктән ягып җылытылган су, шүлмәк тырбалар аша килгән. Бұрынғы Рим мунчаларында да кайнар һәм салкын су тырба буенча бирелгән. Рим мунчаларында еш кына ирләр һәм хатын-кызлар бергә юынганнар. Дөрес, соңрак император фәрманы белән бу гадәт тыелган. Рәсәйдә ирләр һәм хатын-кызлар өчен айрым бүлекләре булган яңа төр мунчалар 19-нчы гасырда гына барлыкка килә. Рус телендә мовница сүзен кысырклап чыгарган, баня сүзе исә көнбатыштан килгән ванна сүзенә барып тоташа булса кирәк. Төрек телендә дә бония сүзе бар, ул да ванна сүзе белән багыла. Авыл җиренә кара һәм ак мунчалар руслардан кергән дип уйларга кирәк. Мунчала сүзе дә нигездә русларныкы. Мачалы, юешләгеч, татар теле диалектларында мучала, минсала, шәрык мунчаларында юыну өчен махсус кытыршы бияләй хезмәт иткән. Мунчалы, биш мунча исемле авыллар булуыннан чыгып, мунчаларның үзенә бер төрле сыйфат билгесе булуын чамаларга мөмкин. Кунак хөрмәте мунча ди татар. Бер тиен акча белән мунча салып булмый дигән мәкаль дә бар. Мунча урамы иске Казандагы урам исеме. Ул Шәрык күл тирәсендә булган. Элек башкортларда күбесенчә кечкенә һәм тәбәнә кара мунчалар гына төзегәннәр. Соңга таба башкортлар күршедәге рус һәм татар авылларындагы кебек ак мунча салырга өйрәнгәннәр. Башкорт телендә ак мунча мәгънәсендәге әүнә сүзе теркәлгән. Күл яки елга буендагы мунчаларны еш кына ярым җир мунча рәвешендә итеп салганнар. Хамам сүзенә айрым да тукталып үтик. Гарәпләр хамамны римлылардан алганнар дип уйланыла. Аларда мондый мунчалар зермай дип атала, жылы эссе дигән сүздән. Татарларда мунча үзара аралашу урыны буларак та кабул ителә. Гомумән, тәклик иман билгесе булып исәпләнә. Үзбәкләрдә иске хамам, иске таз дигән әйтем бар. Ул барысы да искечә, яңалык мазар юк мәгънәсендә йөри. Татар телендә ул иске кымган, иске таз рәвешендә яңгырый. Хамам сүзе француз теленә дә кергән. Мәсәлән, Марсель шәһәрендә күп санлы һәм төрледән төрле хамамнар эшләп килә. Аларны тән тәрбиясе һәм тән гигиенасы үзәкләре яки сәламәтлек комбинатлары дип карарга мөмкин. Мунча исеме баланы беренче тапкыр юындырганда, мунча ияләрен алдау өчен кушыла торган исем. Мунча ияләре имештер үз балаларын кеше баласына алмаштырып куярга яратканнар. Мондый исем тискәре мәгънәле яки оятсызрак сүзләрдән торган. Балаларны 2 яки 6 айлык булганчы шул исем белән атап йөрткәннәр. Аннары чын исем кушканнар. Ләкин кай чагында аның мунча исеме гомер буена калган. Мунча иясе татар мифологиясендә кечкенә буйлы карт рәвешендә күзаллана. Кай чагында аны җен пәриләр белән дә бутыйлар. Ләкин үзен рәнҗетмәсәң, мунча иясе кешегә зыян салмый. Мордва каратайларда мунча ияләре гаиләле булып яшиләр. Аларның мунча атасы һәм мунча анасы да була дип ышаналар. Барыбыз да яраткан мунча ташы эстрада театры исеме дә мунча сүзе белән бәйле. Мунча темасына тамаша ясагач, театр җитәкчелеге бу тамашага мунча ташы исемен бирә. Шушы тамашаны авылларда, район үзәкләрендә куя башлагач, тамашачылар мунча ташы килә дип исем ябыштырып куялар. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина, сезнең белән сау булышам. Очрашуларга кадәр.